Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Хәтта иң чыдам салкыннар да куркынычсызлыкны гарантияләми. ГИМС хезмәткәрләре акваториядә патрульлек итүне дәвам итәләр. Кош тизәге һәм югары дымлылык Мусабай заводы авылы мәдәният йортында түшәмнең бер өлеше ишелү сәбәпләре билгеле булды. Хәтта иң тотрыклы салкыннар да куркынычсызлыкны гарантияләми. Бу хакта ГИМС хезмәткәрләре кисәтә. Сулыклардагы боз шактый нык, калын һәм ышанычлы булып күренсә дә, куркыныч урыннар бар. Мәсәлән, суүсемнәр булган һәм һава кирип калган урыннар, яки төп массивтан берничә ярык белән аерылган боз участоклары. Бүген Ярчылыда акваториядә патрульлек итү бара. ГИМС инспекторы белән бергә рейдка безнең төшерү төркемдә чыкты. Здравствуйте. Сотрудники ГИМС вас беспокоят. У нас проводится патрулирование очередное. Ну и мы проводим профилактическую работу. Хотим вам напомнить о том, что соблюдали безопасность на водоемах. Владимир Вранов кашкы балыкчылар сезонын гыйнварда гына ачкан. Балыкчы сүзләренчә, бузга ул калынлыгы 20 сантиметрга җиткәч кенә чыга. Шул вакытта боз куркынычсыз санала ди ул. Я бы еще вот на реку бы не пошел бы еще, не знаю. Я там не знаю, сколько там середины. Ну, у меня как бы знакомых нет рыбаков, так. Ну, я туда не пошел бы, на реку. А здесь нормально, здесь течение слабое. Я думаю, здесь кто-то хороший. Балыкчыларга киңәшләр арасында үз яныңда чокырлар күп ясамаска, тишелгән тишектән су фонтан булып бәрелсә, урыныңны тиз генә ташлап китәргә, башка балыкчыларга 3 метрдан да якынрак килмәскә кебек киңәшләр бар. В этом году снег рано выпал, лед не очень толстый еще. Сантиметров так 40. А то в те годы, в это время уже почти метр толщина льда была. А в этом году потоньше. Снег рано выпал. А снег, когда много снега, лед не замерзает быстро. Лед 10 сантиметров, как у нас сейчас принято. Так и приходим, и ловим. Давно ловим уже, считай, всю жизнь. Шолда сугысына китү куркынычы зур булган куркыныч урыннар кала. ГИМС хезмәткәрләре балыкчыларга шул хакта кисәтә дә инде. Особенно это касается Нижнего Биефа, где вообще имеются открытые участки воды. И более того, он является запретной для нахождения людей на водном объекте. Но тем не менее рыбаки приходят и подвергают своей жизни опасности. А так, естественно, остаются опасными места на фарватере, где имеется большое течение. Дәүләт инспекторы сүзләренчә, боз структурасын шулай ук үсемлекләр, тырпаеп торган тамырлар һәм башка бик күп нәрсәләр үзгәртә. Чаллы сулыкларында патрульлек итү дәвам итәчәк. ГИМС хезмәткәрләре һәр вакыт балыкчыларга бозда куркынычсызлык кагыйдәләре турында гына түгел, кая барырга ярамаганын да искә төшерәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Конструкцияләрнең нык тузганлыгы чормада кош тизәкләре туплану, дымлылык һәм ремонт булмау Мусабай завод авылы мәдәният йортының түбәсе ишелүгә дә шул сәбәпче була. Тикшерү барышында хокук бузуларны Тукай районы прокуратурасы хезмәткәрләре ачыклаган. Тамаша залында түшәм узган елның 21 октябрында ишелә. Шул ук вакытта учреждение һәм авыл җирлеге җитәкчеләре булган хәл турында ашыгыч хезмәткәрләргә дә хокук саклау органнарына да хәбәр итмәгәннәр. Тукай районы башлыгына ремонт ясауда ярдәм сорап мөрәҗәгать бары тик күзәтчелек ведомствосы хезмәткәрләре катнашыннан соңына килә. Алар шулай ук башка хокук бузуларны да ачыклаган. В ходе проверки были выявлены существенные нарушения требований законодательства в области обеспечения безопасности здания в сфере противопожарной защиты, при организации эксплуатационного контроля, технического обслуживания объекта и так далее. В результате в адрес главы поселения внесено представление об устранении выявленных нарушений и привлечении к ответственности виновных должностных лиц. Тукай районы башлыгы адресына ведомство буйсынуындагы мәдәният һәм социаль өлкә учреждениеләрендә чираттан тыш тикшерүләр уздыру тәкъдиме белән мәгълүмат җибәрелгән. Моннан тыш кешеләр күп була торган объектларга даими мониторинг оештырырга кирәк. Ачыкланган хокук бузуларны бетерүнең барышы район прокуратурасы контролендә тора.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Һава торышы үз төзәтмәләрен кертә. Шулда температураның уңайдан тискәрегә тибрәнүе аркасында шугалакларны яңадан тутырырга туры килә. Шундыйларның берсе 10нчы мәктәп территориясында урнашкан. Физкультура дәресләрен бирдә бозда үткәрәләр һәм тотрыксыз һава торышы безнең сыйфатына йогынты ясый. Хезмәттәшем физкультура дәресендә булды һәм укытучыларның шугалакны ничек яхшы хәлдә тотуын белде. Раифа Зиулин 10нчы мәктәптә инде 55 елдан артык шугалак ясый. Балаларның физкультура дәресләре тимер аякта уза, әмма быел һава торышы үз төзәтмәләрен керткән. Тотрыксыз сулыклар аркасында дәресләрне спорт залына күчерергә туры килә. Безне 8 тапкыр ясаганнар, ә моның өчен термометр баганасының 10 градустан түбән төшүен көтәргә кирәк. Мы стараемся поймать температуру 10-15 градусов, чтобы в течение 2 часов глубокие трещины схватывались. Вот такая температура нужна. Ну и стараемся охранять лед, чтобы дети не выходили, пока лед не схватится. Но обычно 3-4 часа требуется. Шугалакны чистартырга Раифа Зиулин хатыны белән көн сайын иртәнге сәгать 5-тә килә, чөнки 8дә балаларның дәресләре башлана. Әмма укучылар да читтә калмый. Физкультура дәресләре вакытында алар тимер аякта шуып кына калмый, ә безне махсус кыргыч белән чистарта. Каток очень ровный, потому что его много раз заливали. Мы его на каждом уроке физкультуры выходим, чистим скребком. Вот так вот. Физкультура дәресләре шугалакта декабрьдан башлап язга кадәр уза. Очень важно, чтобы ребенок умел кататься на коньках, потому что это формирует у него координацию, формирует положительное отношение к жизни, формирует здоровый образ жизни. И эти уроки постепенно переходят в внеурочную деятельность. И дети в выходной день вместе с родителями приходят сюда на каток. Халыкның кәефен күтәрү өчен кичләрнең шугалакта утлар яна, ә көндез күңелле музыка белән радио эшли. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Татарстанда кыш берләштерә чалда күрше ишек алды чаралары халык фестивале старт алды. Аларны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән үткәрәләр. Күршелек бәйрәмнәре җәмәгать киңлекләрендә һәм ишек алларында уза. Кичә кич белән чараны 30нчы комплекста уздырдылар. Безнең төшерү төркеме дә әлеге фестивальне калдыра алмады. Новый год начинается, все мечты исполняются среди. Суык көннәрдә Татарстанда кыш берләштерә һәм җылыта. Бәйрәм кунакларына концерт программасы әзерләнгән. Чаллы яшьләре җырладылар да, биеделәр дә, әмма күрше фестивалендә чыгышларны тыңлап һәм карап кына калмыйча, бәйгеләрдә һәм ярышларда актив катнашырга да мөмкин. Һәм әлбәттә зур булмаган бүләкләр алу мөмкинлеге дә бар. Мы предлагаем не только интересную, яркую концертную программу, но и игровые пятачки. Сегодня у нас много игр для семей, для пап отдельно. Ну а закончится наш праздник большим праздничным чаепитием жителей 30-го комплекса. Чалларның сүзләренә караганда, мондый бәйрәмнәр берләштерә. Кешеләр таныша, күңел ача, ял итә һәм вакытлыча мәшәкатьләрен оныта. Сближаются комплекса. Мы как бы с 29-го, получается, гости. Но классно, нравится. Очень классно, когда вот на Шишкинском бульваре всякие происходят мероприятия. Все дружно живут, все друг другу помогают, веселимся. Мне очень нравится. Я рада, что такие праздники все-таки у нас во дворе есть. Праздник супер. Нам все нравится. Все очень красиво, весело. Дети радуются, мы тоже. Бу кичне күрше фестивальна килүчеләрнең күбесе шатланды. Кунаклар эш сменасыннан соң ял итсен, оңай хис кичерешләр алсын өчен чараны кичке вакытта уздырдылар. Бәйрәм бик ошый, шул кадәрле күңелле атмосфера, рәхәт монда шундый. Салкын булуга карамастан шуның кадәр күп кеше җыелган. 30нчы комплексның иң актив кешеләре бүләкләнде. Аларга рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырылды. Ә чалда ишегалды чаралары халык фестивальләре әле дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.